Жырлаганы жыр белән, күлдергәне сүз белән. Ул татар сәхнәсенең 47 килограммлы шикерткәсе. Казанга ул җырчы булу хыялы белән килә, тик көтмәгәндә юморист булып китә. Дүрт ел Салават төркемендә эшләгәннән соң үз шәхси юлы белән китәргә уйлый һәм ялгышмый. Тиз уңышка ирешә, йолдыз чиреләктерә, ләкин кире үзенә кайтырга өлгерә. Көлке җыр мәзәк. Аның концертларына тамашачы җырлап көләргә дип йөри. Соңгы вакытта көлкедән туеп җитдилеккә тартыла башладым дигән кунак бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачармы сәхнә шикерткәсе? Хәзер беләбез, әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Пирамида күңел ачу комплексына рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты, татар сәхнәсенең шикерткәсе Рифат Зарипов. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Хәерле көн, исәнмесез. Шундый җылы булып китте. Рәхмәт, рәхмәт. Менә шундый сүзләрдән башлыйк әле. Урта бер кеше вакытны ничек уздырырга дип уйлый Рифат. Сәләтле кеше ул вакытны тиешенчә файдалану ягын карый. Алман фәлсәфәчесе Артур Шопенгауэр әйткән моны. Син татар эстрадасының иң популяр 10 артисты исемлегенә керәсең. Инстаграмда 300 меңгә якын язылышың бар. Аны шлак синең концертларыңда. Һәм керемең дә яхшы дип беләбез. Бу инде Пирамида капка төбендә калдырган Lexus машинасында чыгып әйтә. Уңыш формуласын синнән бүген күчереп язып алырга мөмкин менә куентык дәфтәренә. Бу формуланы берәмлекләре нинди? Һәм син аны үзең уйлап таптыңмы әллә укытучыларыңа күчереп алдыңмы? Менә хәтта бөтенен сиңа ачылып сөйләп бирде дип утырасың инде син әйме. Ашыктан әңгәмә. Ашыктан әңгәмә. Минем былай да яшерим берәберем дә юк. Минем эчемдәге тышымда аны мине таныган, таныш булган тамашачылар һәрберсе белә, аңлый, телевизор караучыларда, концертка йөри торган тамашачыларда минем нинди икәнемне дә аның сыры нәрсәдә? Аның сыры Аллаһ Тәгалә шулай яраткан, Аллаһ Тәгалә шулай биргән, бар ризыкта, бар мөмкинчелек тә сиңа язган ризык сиңа, миңа язган ризык миңа. Әлбәттә, ул тик Аллаһ Тәгалә бирде дип кенә көтеп утырып булмый. Әлбәттә, аның хәрәкәт итәргә кирәк. Хәрәкәттә бәрәкәт дигән. Шуңа күрә менә хәрәкәт ителәбез дә, Аллаһ Тәгалә бирә шушы ризыкларын да, шушы подписчикларын да Инстаграмда, машиналарын да, барсын да. Бөтенебез дә хәрәкәт итә. Хәрәкәт итмәгән кеше юк. Һәркемнең ризыгы төрлечә. Менә миңа Аллаһ Тәгалә шулай язган инде. Мин теләгәннән теләмәгәннән генә түгел ул. Синең бит әле мәктәбендә мөгаллимнәрең дә бик әйбәт булды. Вокал буенча Татарстанның халык артисты Илсур Аби Сафин, юмор буенча әлбәттә барыбыз да белгән Шәмсия Аби Закир. Инде синең остазың, эшләгән кешең, укытучың ул инде әлбәттә Салават абый. Бу инде формула барбыр остазлар мәктәбеннән дә киләдер. Шулайдыр инде. Минем аннан түгел, минем мәктәп вакытыннан бала чактан иң әйбәт 1нче класс укытучысында иң әйбәт укытучыга эләктем. Аннары 5нче класста класс җитәкчем, шулай ук бик әйбәт укытучыга эләктем. Менә минем тормышта бөтен укытучылар да мәктәптән алып институтта һәм тормыш дәресләренә бирә торган укытучыларым, остазларым, алар бармак белән санап бетергәсез. Шулай ук Казанга укырга килгәннән соң син әйткән Шәмси Закировларда, Илсур Сафиннарга укырга килеп, Салават абыйның эстрада бүлегендә белем алган дәврдә мине тормыш мәктәбенә Илфак абый Шигапов, мәрхүм авыр туфрагы җиңел булсын, рәхмәтле. Аның белән танышып, ул тормышка өйрәткән. Санап әйтсәң, Раила Сәдрифлар, бик күп. Менә шундый шәхесләр белән аралашу, иң беренче Шамил Зиннурович Мәдәният һәм сәнгать университетына кергәндә, теге гади генә читтәгенә басып теге нитеп торганда, балам, әгәр эстрадага Салават абый алмаса, улым, все, давай безгә кил, үзем мин сине җайлыйм, сиңа кайтып китәргә, Камал театрына кайтып китмә. Менә дә режиссерскийга, любительскийга, театральныйга булса да кертәбез. Бирүк кайтып китү турында уйлама, Казанда калу нияте белән килгәнсә икән, Казанда калабыз, ярдәм итәбез дип тора торган шундый шәхесләребез, шундый улпатлы укытучыларыбыз булганда, әлбәттә ничек менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, ул бит Аллаһ Тәгалә юлга чыгарып куйган ул кешеләрне. Менә шул Аллаһ Тәгаләдән барсы да. Соңгы бер интервьюңда маймылланудан туйдым, хәзер мин җитдилеккә тартылам дип әйтәсең. Хәзер арыслан буласы килә. Арыслан буласы килә. Юк инде, бусы шаяр әлбәттә. Маймыллану дип, бәлки ниндидер уже әти вазифа гына түгел, әти дәрәҗәсе бар уже, бар уже. Әзме күпме барыбер тәҗрибәсе дә бар. Тормыштан уже балалыктан, яшь үсмерлектән иратлыкка күчү, шушы әйбер микән инде. Әлбәттә, юмор, шаяру, кызык сөйләү, ул минем күңелдә, канда, йөрәктә, ул минем җанда, тәндә урнашкан ул. Әмма ләкин теге гел
Теге тиле деген сайын тигәнәк буе сикерү дигән әйбер бар бит. Теге ай бигрәк теге сахна. Ондай әйберләр һәм минем концертта да берничә җыр гына калгандыр ул теге сикереп теге күңел ача торгандар бар, сөйләшә торгандар теге бөтен җырда сикерә торганнар түгел. Уйлана торган, тыңлана торган, җырлана торган, җырны җыр итеп кабул итеп тыңлана торган җырлар да бар. Маймыллану дип теге мин аны теге кыштырнаклар өчен әйткәнмендер инде. Маймыллар бар төрлечәдер. Юмор бит ул Рифат бик катлаулы төшенчә. Аны язу өчен тирән гыйлемгә ия булу кирәк. Анализов системага салу, гомумән күзәтү. Юмор синең өчен катлаулы конструкцияме? Тамашачыны иң авыры көлдерү. Көлдерү бит әле ул билдән түбән төшмичә, мыскыл итмичә, көлмичә тамашачыдан үз урынында гына, үз кирәклегендә генә шул сүзләрне әйтеп куя. Менә иң авырларының берседер ул. Сине беләбез инде Мунча ташы мәктәбендә тәрбияләнгәнсең юмор өлкәсендә. Шуны карап үстем дисең әйе. Монда тагын шул ук мәктәпкә килеп төртеләбез, шулай бит. Юмор катлаулы конструкция дигәндә бу сиңа ярдәм иттеме? Әлеге күзәтү, нәкъ менә күзәтү алымы. Күзәтү алымы ярдәм итте генә түгел, күзәтү алымы мине тормышка шушлай артист итеп формалаштырырга булышты. Чөнки бала чактан шулай Мунча ташларын карап үсүп, Камал театры, Тинчурин театрлар бастында телевизор аркылы карап, ул вакытта әле ТНВлар дигән әйбер юк без, мин Оренбург ягыннан авыл балайы, шуннан ТРТ дигән әйбер канал бар иде. Шунда чыгадыр ул 2 сәгать хәтерләйбез. Бер бугай. Шуннан карап спектакльләр, артистларның чыгышларын барсында күзәтеп карап тору шушы юнәлешне бирде. Музыкага булган мәхәббәтең, музыка зәвыгың нинди репертуар аша тәрбияләнде? Татар эстрадасы артистлары аркылы тәрбияләнде. Салават абыйның фанаты инде сине. Салават абый минем өчен күмер булды. Ул хәзер дә шулай ук мин аның җырларын, сөйләүләре, мен хәзер дә ашый. Барыбер әзме күпме тәрбиядән анардан алынган, аның юнәлеше дә алынгандыр. Шулай ук Айдар абый Галимов барсында мин тыңладым. Но күпчелек әлбәттә дә Салават абый белән хыялландым дип әйтик инде. Җырда кешене тәрбияли аламы Рифат? Нишләп тәрбиялый? Җыр кешенең яшәеше, тормышы, кеше аны ничек икәнен кабул гына итеп бетерә алмый. Бөтен кеше дә җыр тыңлый, бөтен кеше дә моңлы, бөтен кеше дә җырлы, моңлы дип инде менә ул автоматически машина кереп утырды, радиосын тыңлый, игенә кайтты, радиосын кабызды. Тегендә барды телевизордан җыр тыңлый, монда барды телефонда музыка тора. Кешенең тормышы музыка белән бәйле. Кешенең тормышыннан музыканы алып бетерсәң, ул яшәми торган кешедер дип уйлыйм мин аны. Җырларыңа репертуар ничек туплана? Гомумән нинди темаларга җырларга ярата Рифат Зарипов? Нинди теманы авторлар язып бирә, мин күбрәк Айдар Тимербаев белән иҗат итәбез, эшлибез. Илдар Нигъманов белән, Фирзар абый белән, Альфред абый белән, Гүзәлия белән, Риваль Хисмәтуллин белән эшлибез. Сүзләренә күбрәк игътибар итәм. Мәгънә булсын, әзме күпме ниндидер бер фикер булсын, шулар барыбер күңелне бәйле шушы әйберләр. Тик шулай да син бер тапкыр әйттең, минем концертыма тамашачыларым җырлап көләргә дип килә. Яхшы тавышны алар башка концертта да тыңлый алалар. Синең стилең җырлап көлү. Тамашачылар җырлау, күңел ачу, менә проблемасыз кеше юк. Һәркемнең проблемасы бар. Проблема дип әйтү зур сүз инде. Ситуация, һәркемнең тормышта, дөньяда нинди вазгыятьләр, кемнеңдер кредит, кемнеңдер ипотека, кемнең гаиләдә проблема, кемнең тагын нәрсәдер, кемнең аерылу, кемнең кушылу. Менә шушында килеп, концертка килеп, ул 3 сәгать дәврендә шушы әйберләрнән онытылып, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, синең концертыңа кирип чумып, көләсе җирдә көлеп, җырлыйсы җирдә җырлап, күңел ачып, рәхәтләнеп, дөнья мәшәкатьләреннән онытылып, ял итеп кайтып, энергия үзенә туплый икән, һәм шушы алган энергиясе анарга 1 елда үрнәме, 1 айда үрнәме, ярты елга җитә икән. Димәк, минем эш бушка түгел. Бүген тамашачы арасында нинди темага багышланган җырлар популярлык яулый. Һәм Рифат бүген кич белән тамашачы арасында нинди җыр популярлык казаначак? Син моны беләсеңме? Аны беркем дә әйтә алмыйдыр инде. Менә бу җыр популяр була, бу җыр популяр булмый дип. Кайбер җырны җырлыйсың, яздырасың, шуй, о, всё, бу җыр вот шәп була, һәм бу җыр белән чыгам да, всё, һәм да биз була. Шылттай, коттай юк. Нәрсә аны? Ә син уйламаган, көтмәгәндә җырга халык хит ясап җибәрергә мөмкин. Аны тамашачыдан тора. Аны артист әзме күпме фаразларга мөмкин. Кайсыдыр да уңышлы була, кайсыдыр уңышсыз була. Каядыр син теге бәя куйган җырыңа всё, бу җыр ата дигән юк. Юморда шулай юк, җырда шулай юк, барысы да шулай юк. Юморда менә качагам да менә мәзәкне менә монологны да сөйли, менә дә кыстырып куям, менә шәп була. Сөйлисең. Ну, анда уңышлы түгел, кирәк тә түгел ул анда.
Ялгышмасам, синең беренче җырың Альфред абый Якшембетов язып биргән кода-кодашалар. Әйе. Нәкъ шундый уңышка ия булган. Бәйрәм өчен генә язылган җыр никах өчен. Әйе. Һәм инде ул сине танытты. Мин гомумән Казанга килгәндә инде теге үземне зур бөек җырчы, чөнки күршеләр дә әйбәт җырчы дип әйтеп җибәрделәр авылдан. Ышанып килдем мин анда да һәм монда шундан да теге уйнан әйткәнем бар инде артистларны күргәннән соң, шаншашларны күргәннән соң мин үземне юмор өлкәсенә дә, алып бару өлкәсенә дә кирип китеп шунда эшли башлагач, миңа туйлар алып бара башлагач, юбилейлар уздыра башлагач, Альфред абый әйтәсе, бит барыбер туйларда йөрисең, менә сиңа кодалар кодашалар дигән җыр җырларсың дип. Ярар әйдә дип теге. Шуны ярар әйдә дип кенә алынган җыр, ярар әйдә дип эшләнгән җыр. И менә тамашачы менә шулай берне шалт күтәреп алып, чөнки туйларда бик рәхәт, бик җайлы, бик җиңел, рәхәтләнеп, дәртләнеп, биеп җырлый торган җыр булды ул. Нәрсә дип атала соң бу? Музыкаль интуиция юкмы? Аллаһ Кирәк Тәгаләнең түгелме? рәхмәте дип атала. Шулайдыр инде, яме, чынлап та. Син 35 яшеңә таба баручы яшь кеше, бүгенге дөньяда зур билгесезлек хөкем сөрә. Шушы яңа вакытта ничек яшәргә өйрәнәсең? Иҗат өлкәсендә ничек үсәсең? Үз өстеңдә эшләү, яңа репертуар булдыру, шул группа төркемне тоту, төркем белән теге барып гастрольләрдә, концертларда син анда акча эшлисеңме, эшләмисеңме, ансы караңгы, син шул төркемеңне кыскартмыйча бердәм булып, бергә энергичный матур концерт кую тамашачыга. Ярты зал киләме ул, 100 кеше киләме, 50 кеше утырамы, 17 кеше буламы анда, тулы зал буламы, шул программаны күрсәтү, тамашачыны аермыйча, бүлмичә Казан тамашачысы, бусы Питрәч тамашачысы, бусы бит әле авыл гына дип алай түгел. Казанда, Мәскәүдәге дә концерт шундый булырга тиеш, Казанда концерттар шулай булырга тиеш, авылдагы концертта нәкъ шундый концерт булырга тиеш. Чөнки тамашачы шул ук тамашачы ул. Сине шулар күтәрә, шулар ашата, шулар яшәтә. Мин барыбер әйләнеп кайтам шул Аллаһ Тәгаләнең кодрәтенә. Чөнки күтәрүче дә Аллаһ Тәгалә тамашачыларның күңелләренә салмаса, алар сине күтәрми. Барысы да истән, Аллаһ Тәгаләдән. Сен Рифат чагыштырмайча соң өйләндек. Бу шундый мода идеме? Модамы дип, менә монда хаман Аллаһ Тәгалә дип әйтә дирсең инде. Ул бит инде әйтте язмыш, тәкъдир сиңа язган, аны туктале, бу модадан калмыйм әле, мин модадан чыкмыйм әле дип. Мода дип тәүләмәдем мин. Башка сәбәпләр. Башка сәбәпләр дә түгел. Өйләнергә, вакыты җитмичә, менә алмагачны хәзер бит барып сорамыйз, алмагачтан бирә алмады. Аның olmaгач үсәргә тиеш, шеш берләнергә тиеш, шеш катырга тиеш, шеш катканызы көз өлгергә тиеш. Аны да бит әле алмасы шөгыль, сразу өзеп алсаң ашарлык булмый. Үз вакыты җитә, һәр нәрсәнең үз вакыты белән була. Мин соңда өйләндем дип уйламыйм үземне, иртәдә өйләндем дип уйламыйм. Үз вакыты җитте дә, үз вакытында өйләндем. Үз вакыты белән өйләндем. Өлгереп бетеп, укып бетереп, эшне башлап, үземнең эшне булдырып, 20 яшьтә өйләнгән булсам, мин әле студент кына идем, 4нче курста укып биреп, әти-әниләр җилкәсендә нинди тормыш алып бара идем. Янсы да бар. Син әйтеп киттең, гаилә коргач җитдиләнеп китте. Маймылладудан да шуңа туйганмындыр инде дидең. Гомумән гаилә коргач синдә тагын нәрсәләр үзгәрде? Гаилә корганнан соң түгел, бала туганнан соң, әле бала туганнан соң да түгел. Үзеңне менә малай үсеп уже әти дип сөйләшә башлагач, ул мине киңәшләр килеп сорый башлагач, мин ничек инде һаман теге тисә тимәгән җиргә сикереп ала йөр булмый бит инде. Уже ул мине карап тора, ул миннән премьер ала, ничек булырга икәнен белә. Теге мин артык теге тилереп йөрдем дип әйтмим үземне. Но җитдиләнү, ниндидер барыбер уйлану, фикерле булу, мине ул элегелектән дә бар. Кызык өчен генә мин аны шаяру өчен генә эшләгән әйберләрне күбесен әзме күп төшереп калдыра гына башладым. Чынлап та сәхнә артында синнән җитди кеше юк, Рифат. Бәлки шулайдыр, бәлки шулайдыр. Менә нинди генә кайсы гына юморист алсаң да, ул хит Чаплинны, хит кемне кайсысын, нинди генә кайсын алсаң да, күп юмористлар, юмор белән бәйле кешеләр, алар күңелдә эштә трагик булалар. Шундый булалар шул. Рәхмәт, Рифат, ачыктан-ачык әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап, рекламада карабыз әле. Әйдә. Бездә реклама. Ачыктан-ачык әңгәмәне икенче өлешенә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта Татарстанның атказанган артисты Рифат Зарипов. Кабаттан хәерле көн, Рифат. Хәерле көннәр. Атлыйбыз икәү бергә, янымда тиңем бара, сагышларга кем дә түзә, бәхеткә түзеп кара дип җырлый безне яраткан җырчыбыз Хания апа Фәрхи. Зифа Панагаеваның бәхеткә түзеп кара дигән җырыннан үзек, чынлап та әлеге җыр күңелдә калды, тиң ярыбыз дип әйтәбез. Сезнең гаиләдә матур гармония хөкем сөрә. Бу гармонияның сире кайда? Гармония саклауның гомумән сире бармы? Һәм сез бер-берегезгә тиң ярмы, Рифат? Бер-беребезгә тиң яр булмасак, без инде кавышмаганда булыр идек бәлки. Тиң яр булмасак,
хәзер бергә дә булмаган булыр идек инде. 26 яшьтә өйләндем мин. Менә димәк 26 яшькә хәтлек минем күңелне яуларлык, мин аның күңелен яуларлык, димәк кеше очрамаган булган. Менә шушылай бер-беребезне очраштырганбыз. Моның сире дә шундадыр. Безнең инде уртак улыбыз ислам бар, улыбыз бар. Сире, аның сирен кем белгән инде? Бер-береңне аңлау, бер-берең белән тандемда булу, бер дулкында булу, берең ак дип торып, берең кара дип торып тормыш бара алмый бит инде. Ак дип әйтәбез икән, ак бер-беребезгә юл кую, аңлашу гадәти һәр гаиләдә, һәр кемнең тормышында, һәр гаиләдә була торган принциплар буенча яшибез. Менә бездә юк, менә бездә аерым, менә шундый сер бар әле бездә. Менә бездә булай әле дигән әйбер юк. Нәкъ бөтен кешеләр ничек яши, бездә нәкъ шулай яшибез. Шулай ук бергә ятабыз, бергә торабыз, ашыйбыз, эчәбез, планнар бергә корабыз. Шулай ук кызып китсәк талашабыз, үпкәләшеп тә йөрибез, дуслашып та алабыз. Төрлечә менә нәкъ сездәге шикелле. Менә бала хакына түзеп яшәү дигән төшенчә белән килешәсеңме? Бу дөрес тормышмы? Ну, башыңа төшсә башмакчы булырсың дигән әйбер бар. Мин әйтә алмыйм, менә бала хакына түзеп яшәргә кирәк, бала хакына түзеп яшәргә кирәк түгел дип әйтә алмыйм. Чөнки без әле үзебез яңа гаилә корып яши башлаган кешеләр. Мин аның икесенең берсенә дә әле кагылып бер сүз әйтә алмыйм. Чөнки мин әле алай яшәмәгән. Шуңа күрә Алла сакласын, андай әйберләр була күрмәсен. Кемнәрдер шулай яшиләрдер. Ул тоже бер сынау, берничә дип булмый. Сезнең улыгыз ислам бар, ул 21-нче гасырда туган бала, аны тәрбияләүдә нинди ысуллар кулланасыз? Әти-әнигез үзегезне тәрбияләгән сыман тәрбиялисезме? Әллә ниндидер яңа бер методларда уйлап чыгардыңызмы? Бала тәрбияләү хәзер бик җайлы бит инде. Әни кешеләргә дә телефонын бирәсең дә, ул шул телефонда утыра. Телефонда утыра. Көне буе шул телефонда утыра. Бөтен тәрбия шунда. Аны ул синдә берәрсә килеп тә сорамый, ашарга да сорамаска может ул синдән шул утыра. Безнең генә түгел, бөтен балалар да шулай. Бу замана шигыридер инде. Телефон тәрбияли, телевизор тәрбияли. Бөтен бер ничек кенә тырышсак та, ничек кенә тегеләй ит, булай итмә дисәк тә, әлбәттә, ул минем күзгә генә карап тора. Әгәр мин әйтәм икән телефонын куй дип, телефонын куя. Ул аңлый. Әнисе әле бер эшәр дүртәр тапкыр әйтергә мөмкин. Теге әти кешедән барыбер инде теге шүрләү бар микән инде. Шулай ук нәкъ калган гаиләләрдәге шикелле, калган балаларны ничек тәрбияләгән шикелле, бездә шулай артык бер инде теге аерым принцип юк бездә, аерым теге юк. Гади кешечә үзебезчә бер инде андый алтын серләр юк. Менә бу әйбәттә инде. Тагын бер акыллы сүз, кеше күңеле белән никадәр түбән, шуның кадәр югары борынын чөйрә. Борыны белән ул күңеле үсеп җитмәгән җиргә үреләди танылган шагыйрь, әдәбиятчы Гомәр Хәйям. Тәкәббер кешеләргә мөнәсәбәтең нинди, Рифат? Тәкәббер кешеләрне бөтенләй мөнәсәбәт түгел, бөтенләй күрәсе дә килми, яшәсе дә килми тәкәббер кеше. Ул менә син шундый бер әйттең, менә мин сиңа Әлфия апа Авзаловадан сорыйлар интервьюсында, мин шулай карыйм элекеге буын шәхесләребезне. Ул анардан сорыйлар. Әлфия апа, менә сез шундый гади, шундый җиңел аралашасыз, шундый гади сәхнәдә дә, тормышта да, шундый сөйләшүегездә дә шундый гадилек, авыллык бар. Нәрсәдән бу? Теге биек, сез бит биек кеше, сез бит шундый зур биек кеше. Ничек шулай? Биеклекнең сире гадилектә ди ул. Биеклекнең сире шуннан да гадилектәдер. Әгәр бу дөньяга Аллаһ Тәгалә сине адәм баласын кеше итеп яраткан икән, кеше булып килгәнсең икән, синең ниндидер дәрәҗәң, син артистмы да популяр, син популяр сварщикмы, популяр таксистмы син, син анда җитәкчеме, син анда кемме? Бу бит синең эшең, бу синең вазифаң. Син аны җиренә җиткереп башкарасың икән, нигә соң син аны мин әллә кем дип бирергә тиештең? Син шундый гади кеше, син кеше булып тугансың икән, кеше булып яратылгансың икән, кеше булып яшәргә дә кирәк. Менә шушы әйбер гадилек, кешелеклек биеклеккә күтәрәдер дә кешене. Шушы күтәрелгән биеклегең белән син масаярга тиеш түгелсеңдер дип уйлыйм. Сине менә мин үземнең артистлыктан чыгып әйтәм инде. Әйе, бүгенге секөндә популяр, тамашалар тулы зал белән уза. Әзме күп макчасы да бар, дәрәҗәсе дә бар, танып та торалар. Но мине таныйлар, мине беләләр дип, мин әллә кем булып йөрүдән нинди нәрсә үзгәрә, нәрсә бирә ул миңа? Ул бит бирелеп карасаң, андый безгә кадәр дә килеп киткән артистлар, бездән бик күпкә популяр булган артистлар бар, бездән зур дәрәҗәләр яулаган артистлар бар. Аларның да вакыты уза, безнеке дә узачак, бездән соң да башка буын киләчәк. Бер менгән җиреңдә бит әле менгәндә бөтенесенә итеп төртеп менәсең икән, шул юлдан төшәсең бар, шул юлдан төшкәндә сиңа
батырып жиберселер, башыңа тагын биреп жиберселер, тагы да тизрәк чыгып китәсең. Чөнки бу минем үземнең күңел принципы, үземнең тормыш яшәеше, миңа улай бер хас түгел, минем тәрбиям андайга бармый. Менә мин нинди бар шундый мин. Әйе, кемгәдер мин ошап бетмимдер, кемгәдер мин артык простойдыр, кем өчендер мин кемнең нәрсә күрәсе килә миндә барсы да бар. Танылган драматургыбыз Илгиз Зәйниевның «Бармы ришвәттән дәва» дигән пьесасы бар. «Бармы тәкәбберлектән дәва» соң, Рифат? Тәкәбберлектән дә дәва бар, нишләп булмасын? Бөтен әйбердән дә дәва бар. Дәва ул иманның ныклыгы. Әгәр синең иманың көчле икән, иманың нык икән, нәфсеңә җиңәсең икән, үзеңнең тәкәбберлегеңне җиңәсең икән, иманнан тора. Иманың көчле икән, син алар берсенә дә карамыйсың. Шушы популярностьның ала син ул кабул итәсең син аны ничек бар шулай. Әгәр син аны көтмишең икән теге, мин дип берсең икән инде шул тәкәбберлеге нәдән, инде үзеңне эләкмәй куйып. Бу инде ахыры кая илткәне барыбызга да мәгълүм. Әйе, моның инде ахыры билгеле. Кеше уңышка ирешсә, Рифат, аның ягында теге яңа дуслар да күбәеп китә. Синнән файдаланучылар бармы? Һәм син моны тоясыңмы? Теге мөнчаташында әйтә бит. Баштан авылда яшәдем, аннан бизнесмен булып киткәнем, күрше авылдан киләләр. Күрше ни хәл? Теге бусын икмакты икән, бусын нәрсә кирәк икән дип Искәндәр абый тыгылла. Белдерә бит. Белмим. Ул сизелә ул. Анысы менә кемнең ялагайланып сөйләшкәне, кемнең кирәк дип сөйләшкәне, кемнең дөрес итеп сөйләшкәне. Мин инде әзме күпме тәҗрибә бардыр инде тормышта. Менә шушы яшемә, үз яшемә дип әйтәм, теге улдагы яшькә түгел, үз яшемә тәҗрибәм әзме күпме барыбер бар. Мин кешене сизәм, аңлыйм мин. Ул ялагайланып сөйләшәме, мактап сөйләшәме, чын күңелдән әйтәме, андый бер миндә тоемлау бар. Шуңа күрә ул табигать белән, тәҗрибә белән биреләдер дип уйлыйм мин ул нәрсәне. Кызыгайбер. Синең инде сырксын тупланган табигатьтән, тәҗрибә белән. Бәлки, кайбер урында менә бу бит тәҗрибә ничек туа? Шушы ялгышлар белән туа бит. Шушы менә син әйтәсең, дуслар буламы? Да, дуслар бик күп, танышлар. Танышлардыр инде алар, яхшы танышлардыр. Дус ул берәү буладыр инде. Синең шатлыгыңа шатлана торган, кайгыңа кайгыра торган, чыннан да синең серләреңне саклый торган, сине сатмый торган дус ул берәү булса әле ул ансы. Калганнары яхшы танышлар, әйбәт аралаша торган кешеләр. Әмма ләкин бөтен кешегә дә ич серләреңне дә ачып салмыйсың. Андый вакытларда булды. Мин ачык кеше, мин бөтен әйберне, әгәр минем белән кеше елмаеп сөйләшә икән, мин аларга бөтен әйберне ачып салырга мөмкин, рәхәтләнеп сөйләшергә мөмкин. Кайбер кеше шуның белән куллана. Шушы әйберләрне мин уже менә берничә ел дәверендә, инде 2 ел, 3 ел дәверендә әкрен генә аңлый башладым, сизә башладым. Хәзер уже әзме күпме ишекләрне бөтен кешегә дә ачасы килми. Ничектер ул томалану да түгел, үзеңә бикләнү дә түгел. Теге саклану, шундый. Син үзең кешеләрдән файдаланасыңмы? Кешеләрне файдаланаммы дип. Буламы шундый очраклар? Теге юк дип тә әйтү дөрес сүз түгелдер бу. Теге суфиланып утыру, теге юк, мин андый түгел. Әйе дип тә әйтә алмыйм. Менә тамашачылар минем концертка килә. Мин аларны файдаланаммы? Күпмедер шулай килеп чыга бит, уйлап карасаң. Алар билет сатып ала, әйе, алар акчасын калдыра. Мин аларга үземнең энергиямны бирәм. Алар да миңа энергиясын бирә, югыйсә, мин аларга концерт күрсәтәм. Менә бу файдаланумы? Синең белән аралашып утырабыз, тапшыру ясыйбыз, тапшыруны тамашачылар күрә. Бу файдаланумы? Менә мондый әйберләр. Бу әйе, миңа да выгодны, сиңа да выгодны дигән әйбер бар. Теге урыс әйтмешли, взаимовыгодный әйберләр. Икебезгә дә файдалы. Әдәм баласы бер-берсенә файдалы булырга тиеш. Әдәм баласы. Но хәсәтлек кирәк түгел. Ниндидер теге мин моның белән булай әйтсәм, миңа шушындый файда була дигән әйбер белән эшләнмәсен ул. Хаталар. Шул турыда сөйләшеп китик әле. Үзең кылган хаталарга ничек карыйсың? Һәм башкаларның сиңа карата кылган хаталарына мөнәсәбәтең нинди? Үземнең кылган хаталарга күбесенә үкенәм. Гафу итәргә кирәк булса, гафу итәм. Кемнедер рәнҗеткән булсам, хаталанган булсам, миңа ул бер нәрсә тормый ул, гафу итүне, гафу сорау. Ниндидер ялгышлыкларым аркасында чыннан да мин дөрес булмаганмын икән. Гафу итүне дә бик авыр бит, Рифат. Бик горур кешеләр бар. Менә ул горур кеше үзен көчле дип уйлый, ул иң көчсез кешенең эше ул. Гафу үтенү иң көчле кешенең эшедер дип саныйм. Горурлыкны гөнаһ дип тә язалар. Горурлык гөнаһ инде, ул бит инде менә тәкәбберлек, горурлык, нәфсе, алар бит инде үзеңә соклану, үзең белән горурлану. Бу бит инде Барандай. Гөнаһ та, шир дә миңа кирәк тә хастай бер түгел. Башкалар миңа карата кылган хаталарның мөнәсәбәте миңа алар дәрес.
тәрбие, ул миңа дәрес булып бара. Үземнең кылган хаталарда үземә ачык дәрес. Сынапта кызык фикер. Теге үзеңә начар иттереп алырга кирәк түгел, яхшы иттереп алырга кирәк. Яхшы итеп алырга кирәк, яхшы итеп алырга кирәк. Яхшы. Һәрбер көн, һәрбер уяну, һәрбер сәгать, һәрбер мизгел барыбыз эчендә бер дәрес, бер имтихан. Һәрбер шул ук машинада барасыңмы, кеше белән аралашасыңмы, кибеткә кереп продукция аласыңмы, концерт куясыңмы, һәрберсе имтихан, һәрберсе дәрес. Үзеңә бәяне белү генә аз. Син тамашачыга да кирәк булырга тиешти танылган язучы сатирик Михаил Жванецкий. Син үзеңнең бәяңне беләсеңме? Һәм бүгенге көндә тамашачыга нинди җырчы кирәк? Мин үземнең бәямне беләм дип теге бастырып әйтә алмыйм. Мин үземнең бәямне шамалыйм. Кем икәнемне, нинди икәнемне, ничек икәнемне, нигә икәнемне барсында әзме, күпме уйлый беләм, фикерле беләм. Артык үскәдә куймыйм, артык аскада төшермим, урталыкта. Урталыкта тотарга икәнен беләм. Төрле тамашачының зәвыгы төрлечә. Кемгәдер мин кирәк, кемгәдер башка артист кирәк, кемгәдер классик җырчы кирәк, кемдер бөтенләй юморны аңламаган кешеләр бар. Аларга бөтенләй алар мине күрә алмаска мөмкин. Нәрсә сөйли инде бу? Нинди кызыгы бар саңа? Нәрсәсе бар саңа? Нәрсәсенә йөрисең дигән тамашачыларда мин аны үземдә ишеткәнем бар беләм. Андыйларга абсолютно мин кирәк түгел. Аларга башка кеше кирәк. Менә төрле кеше бар бит, төрлечә уйлаучы кешеләр бар. Шул ук әйберендә, шул ук ак төсне дә кемдер ак итеп күрә, кемдер менә шул ук ак биткә бер нокта куй, улар ноктаны күрә, ул ак битне күрмәй. Сразу ноктага күз төшә, аклыкка күз төшмәй. Менә шулай ук төрле тамашачының төрле артистка мөнәсәбәте. Ну минем инде бер генә ни бар теге юмор хисе булмаган кеше, юморны аңламаган кеше белән минем бик артык аралашасым килми, артык сөйләшәсем килми. Чөнки мин үзем юмор белән яшәйм, юмор белән уйлыйм, юмор белән сөйләшәм. Минем башлар уйлау фикере юмор аркылы бәйләнгән. Әгәр мине аңламый торган кеше икән, мин аның белән сөйләшеп тору ничектер теге без бер-беребезне аңламышмаячакбыз. Ул мине теге башка төрле кабул итә, мин аны башка төрле кабул итәм. Шуңа күрә юллар киселергә мөмкин. Тамашачыга килгәндә безнең эстрада төрле юнәлештә эшләүчеләр дип әйтик микән инде. Юнәлеше бер инде аның бер уйлап карасак, классик җырчылар да бар, опера җырчылары да бар, эстрадный җырчылар бехисап инде. Безнең инде хәзер менә син әйткән теге 10 топ артистлар арасында безнең күбебезнең юнәлеш барыбызныкы да кыйбыла. Бер төрле шул ук юморы да, шоу юморы да бар, бии торган да бар, көлдерә торган да бар, җитдилеге да бар. Безнең бит концертта килде дә ха-ха-хи-хи гына түгел, теге көлдеңә түгел. Аның һәрберебезнең концертында бар, елата торган урыны да бар, уйландыра торган урыны да бар, тыңлана торган урыны да бар, көлә торган урыны да бар, бии торган урыны да бар. Теге Рифатка килдек дә ха-ха-хи-хи гына теге дурак авалетендә кайттың киттең түгел. Ул мәгънәсе дә бар аның, миндә генә түгел, Илсиясендә дә, барсында да, бөтен артистта да бар шундый урыннары. Теге әйтеп булмый. Бу артист клоунада гына, бу артист җитди генә дип. Җитди артистның да юмор өлеше дә була барыбер. Чөнки барсы да кирәк, бөтен юнәлешне алып бара кирәк. Мин инде моны аңладым. Бүгенге көндә тамашачыга Илсур Абисафинның вокал мөмкинлекләре, Шәмси Абизакирның юмор мөмкинлекләре, әйне Салават абыйның шәхеслеге кирәк. Шулайдыр, шулайдыр. Җыеп, менә безнең каршыда әзер проект утыра. Нинди җырчылар кирәк дидек тә, нинди җырлар кирәк соң? Җырларның нинди кирәк икәнен аны да тамашачы үзе сайлый. Менә әйттем бит мин сиңа. Менә бу җырны яздырам да, всё, менә бу җыр белән менә булай була дип көтеп торабыз. Ул популяр булмаска может, ул җыр хит булмаска может, әйме. Әмма ләкин һәркемнең менә бала турында бер җыр яздырык, әйтәйме, баласын югалткан ана турында җыр яздырабыз, әйме. Концертта чыгып җырлыйсың, ну нәрсә инде? Кемдер баласын югалтмаган, ул аны аңламый. Кемдер баласын югалткан, Алла сакласын, бу зур хәсрәт, зур кайгы. Ул аны бәгыренә үткән, ул аны шунда уйлап, сыкрап, елап, анарга уже синең бүтән бер әйберең дә кирәкми. Ул шунда кирип китте, шуны уйлый. Ул шуннан да ул аның өчен мәңгелек гимн булып та калырга мөмкин ул әйбер. Кем өчендер ул үтә дә китә. Дәртле җырларда шулай ук, шаян җырларда шулай ук, мәгънәле җырларда шулай ук. Һәр җыр үз тыңлаучысын таба, һәр җырчы үз тамашачысын таба. Монда әйтеп булмый. Менә бу җыр менә шушылай гына була дип. Да, аның әлбәттә юк түгел. Кайбер җырлар хит булып китәләр, ул җиңел җырларда булырга мөмкин, мәгънәле җырларда булырга мөмкин. Ул яшьләр арасында да тыңлана, урта буын арасында да тыңлана, өлкәннәр арасында тыңлана торган җырлар була. Андый җырлар да була. Ну, мин әйтә алмыйм, менә именно шушы җыр дип әйтә алмыйм, именно менә бу җырчы дип әйтә алмыйм.
Тапшыруыбыздың ахырында бәхет турында да сөйләшеп алыйк әле, Рифат. Тормышта һәркем үзенчә бәхетле дигән гыйбарә бар. Синең фикерең? Тормышта шуннан да һәркем бәхетне үзе таба, үзе эзли, үзе шунарга канәгать булырга тиеш. Менә канәгать буласың икән син үзеңнең булганыңна. Нәрсә булганы? Гаиләңә, балаңа, гаиләң балаң булмаган чиракта да булганына шөкер итәсең икән, канәгать буласың икән, димәк син бәхетле. Әгәр син булганына да канәгать була белмисең икән, димәк син бәхетсез. Синең миллионнарың булса да, миллиардларың булса да, син инде зур җитәкче булсаң да, әгәр синең канәгатьсезлегең бар икән, син беркайчан да бәхетле була алмыйсың. Бәхетле булыр өчен ач кешегә ризык кирәк. Ул бәхетле була. Пахмилдән интеккән кешегә астагфирулла 100 грамм салсаң, ул бәхетле булып китә. Ничек дип әйтим, киеме булмаган кешегә бер кием алып берсәң, ул бәхетле була, елап та җибәрергә мөмкин. Менә кемгә нәрсә җитми, менә шулай бер булды, шуңа бер канәгать икән, әлбәттә канәгатьлек хисен дә кичерергә кирәк. Менә шушылар кешенең бәхетедер дип саныйм. Син кайчан үзеңне бәхетле иттереп хис итәсең? Янәшәңдә тормыш иптәшең, балаң булгандамы? Туганнан башлап мин бәхетле. Туганнан башлап бәхетле. Мин әти-әниле гаиләдә туганмын. Абыйларым бар, әти-әнием бар, якыннарым бар, туганнарым бар. Татар милләте, татар дөньясында туганмын. Әти-әнием исән сау, якыннарым, авылым бар, кайтырга җирем бар, торырга урыным бар. Чыгыш ясарлык тамашачыларым бар, йөрергә машинам бар, суларга һавам бар, тотарга динебез бар, укырга барырга кыйблабыз бар. Менә монардан да зур бәхет юк минем өчен. Ә ни өчен кайберәүләр бәхетне танымый һәм кайчан кеше үзен бәхетле дип саный? Ни өчен яшерәләр кайвакыт? Ни өчен үзләрен бәхетсезгә саныйлар? Менә Аллаһы Тәгалә бу тормышта һәрбер адәм баласын сынау белән килгәнбез. Без монда имтихан бирәбез бу тормышта. 3 көнлек дөнья үтә дә китә ул. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә безне сыный, биреп тә сыный, алып та сыный. Биргәндә без бәхетле. Без шөкер итәбез, әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәгалә шуны алса, без инде язмышны сүгә башлыйбыз. Кемдер гаепле, менә теге кеше шулай итмәгән булса, шушай бер булмаган булыр иде. Менә булай булмаса, булай булмаган булыр иде. Кара кыйлабыз, кемнедер сүгәбез, кемгәдер рәнҗибез, ачу саклый башлыйбыз, үпкәлибез. Ә бит бу безнең сынау. Без шушы мизгелдә дә, югалткан чиракта да без әлхәмдүлилләh дисәк, шөкер итсәк, бәхетле булсак, канәгать булсак, biz бәхетле бул. Аллаһ Тәгалә барсында билүче, бирүче, күрүче, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә рәхмәтле булырга тиешбез. И шуның белән без бәхетле булачакбыз. Афәрин, Рифат. Безнең тамашачыларыбызга да фикереңне әйтеп кит инде. Гомумән тамашачылардан ни көтәсең һәм инде нинди теләкләрең бар? Тамашачыларымнан ни көтәм? Тамашачыларымнан саулык, сәламәтлек көтәм. Һәр кемнең үзенең куйган максаты бар, теләгән теләге бар. Һәр гаиләдә, һәр кеше үз баласына, үз якыннарына, үз туганнарына, үз гаиләсенә тели торган теләкләре бар. Теләгән теләкләребезгә ирешеп, куйган максатларыбызга үрләп, бәла-каза күрмичә, хәүф-хәтәрләргә очрамыйча, күңел тынычлыгы белән, яратылып, сөеп, шатланып, куанып, менә шундый матур мизгелләрдә, шатлыклы мизгелләребез күп булып, еш булып, концертларыбызда, тамашаларыбызда, бәйрәмнәрдә очрашып, күрешеп торыйк. Иң мөһиме исән-сау булыйк, сәламәт булыйк, иманлы булыйк. Рәхмәт сиңа, Рифат, бүгенге ачыктан-ачык әңгәмә өчен. Шушындый матур очрашулар алга таба да насыйп булсын. Амин. Безгә рәхмәт. Бик рәхмәт чакырганыгызга, бик рәхмәт. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Пирамида күңел ачу комплексына рәхмәтебезне белдерәбез. Һәр көнне булганыма рәхмәт әйтеп яшим. Мин бик бәхетле кеше диде бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәдә Рифат Зарипов. Барыбыз да бәхетле булык дигән теләктә бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.